Районыбыз кырларында соңгы культураларының берсе кукуруз уруу дәвам итә. Витаминнарга бай кукуруздан терлекләр өчен менә дигән сусыл азык силос салына. 22-нче партияс кооперативында бүгенге көндә бер шартлы баш малга исәпләгәндә 47 центнер азык берәмлеге хәзерләнгән. Мал азыгы запасын тулыландыру эше дәвам итә. Кукурузның терлекчелекнең һәр тармагы өчен файдасы ифрат зур булуы күптән дәлилләнгән. Шуңа да хуҗалыкта бу культурага игътибар елдан-ел көчәя. Быел ул 185 гектар майданда үстерелгән. Бүгенге көнгә аның 4368-гә якын тоннасы тупланган. Басудагы техника гөрелтесе биредә эшнең кызу барганын күрсәтә. 2 берәмлек Дон 680 комбайннары кайрылып уңган кукурузны ура торалар, 4 берәмлек КАМАЗ автомашиналары чабылган массаны төяп авылга таба юл ала. Бушаганнары кабат комбайннар янына ашыга. Комбайнчылар Айнур Әләмиев һәм Азамат Юсупов өзлеклекләргә юл куймыйча эшләргә тырышалар. Кукурузны силос базына шоферлар Рамил Закиев, Илгиз Зарипов, Раил Сәлимгәреев, Илгиз Гарипов ташып торалар. Кайтарылган сусыл азыкны К700 тракторында Наил Габдуллин таптатып тора. Инде Илгиз Гыйлметдинов хисап эшен алып бара. Хуҗалыкның баш зоотехнигы Рәфит Ахунов егетләрнең эшеннән бик тә канәгать. Техника гына төзек булсын ди ул. Һәм шул ук вакытта безгә хуҗалыктагы малларның асралышы хакында да бәян итте. Безнең хуҗалык буенча бүгенге көндә 705 баш сыер малы бар. Уларның 400-дән артыгы мәдән фирмасында, 300-гә якыны федерациядә карала. Маллар бүгенге көндә лагердан кайтып беттеләр. Әле көндез шушы үзебезнең территориядә гына көтеп кичкә подкормка салабыз силос. Әле силос салабыз. Башта силаш. Ике класс кукуруз силосы салдык. Мал азыгы хәзерләү белән беррәттән хуҗалыкта шулай ук җир эшкәртү эшләре дә көйле бара. Әлеге хезмәткә 3 берәмлек техника җәлеп ителгән. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.